Достар, барлық артистлар ақ киімнен, ләкин бір Лилия Хайруллина гына шундай зәңгәр асыл ташлы шундай костюмнан. Ни өчен син шулай киендең? Дөресен генә әйткәндә, минем бүген оригиналь жанр белән чыгыш ясыйсым булачак. Һәм инде шушы номерны башкару өчен махсус костюм кирәк. Һәм инде ак төстә костюмым булмады, гафу итегез. Бүгенге чыгышыңнан нәрсә көтәсең? Син барыбер бүген оригиналь жанрда чыгыш ясыйсың. Ничек кабул итерләр икән? Мин дөресен генә әйткәндә бик нык кавышым, чөнки минем күптәннән инде чыгыш ясаганым юк. Бу цирковой номер белән һәм инде менә махсус шушы музыкаль дискотекасына мен әзерләдем. Репетицияларга күп йөрдем, Instagramда күрәсездер инде. Һәм инде бик кавышым, яхшы килеп чыгыр дип ышанып калам.